Менің оқыш лекция ол теге топтар тарихқа бәйлі түгел, ол граждандар тарихы түгел, халықның этник тарихына бәйлі. Шуңа күрә анда кайбер яңалыклар бар. Шул өлкәдә мин сезгә хәрсиләрмен. Татарның формалашуында татар факторы дигән темага лекция. Монда бераз аңлатма кирәк. Ни өчен бу темага укырга булдым мин? Әле хәзердә дөнья фәнендә һәм Россия эчендә дә татар дигән төшенчә артында нәрсә ятканлыгын тулы аңлау юк. Сез игътибар итегез, ватан тарихы, отечественная историядә соңгы 200 ел эчендә элек булган татар-монгол дигән төшенчә югалды. Һәм соңгы чыгарыш дәресләрдә гомумән Алтын Урданың халкының исеме атала башлады ордынцы, урдалылар дип. Бу билгеле бик сәер күренеш, чөнки бөтен дөнья шушы Алтын Урда заманындагы язма чыганакларда, европалыларда, гарәпләрдә, кытайларда Алтын Урданың халкы атала я татар дип, я монгол татарлар. Мәсәлән, Кытай чыганакларында, японнарда менва, монгол татар дигән сүз. Менва дип атала, халык. Нумада гадәттә әйтәләр инде, теге татарлар бик каты көрәштеләр, алар өстенә иго-ны иеп куймасыннар өчен. Татарлар көрәштеләр, без ул монголлар белән безне бутамагыз дип. Шуның нигезендә менә шундый бер операция ясалды. Һәм чынлыкта хәзер билгеле түгел, без татарлар Алтын Урдага нинди мөнәсәбәттә? Россиядә шулай бу. Ва шулай күрә безгә яңадан кайтырга кирәк татар мәсьәләсенә, һәм шуннан чыгарга кирәк аңлатма. Чынлыкта тарихта нәрсә булган? Һәм кем ул татар? Аның Төркия дөньяда һәм аннан соң Монгол империясында урыны нинди булган? Һәм ни өчен ул урынны Россиядә бүген юкка чыгарырга тырышалар? Бу әһәмиятле мәсьәлә һәм билгеле безнең милли аң белән дә бәйләнгән мәсьәлә. Бу булай гомуми караш белән әйткән вакытта билгеле татар дигән төшенчә этноним. Ул ләшүше бүген әлегә сез тыңлаган борынгы төрки каханлыкларда татарлар күренәләр чыганакларда һәм язма чыганакларда да бар. Мәсәлән, шул ук Культигенның стеласында һәм шул вакытта үзара мөнәсәбәтләрдә 30 татар, 9 татар дигән төшенчә бар. 30 татар, 9 татар дигән төшенчә бар. Димәк, татарлар борынгы төркиләр арасында аерым төркем буларак яшәгәннәр һәм алар билгеле тарихта. Ләкин менә аннан соң безнең шундый бер кызык чор була. Уйгыр каханлыгы егылганнан соң, кыргызлар җиңгәннән соң уйгыр каханлыгын 300 ел татар ничектер югалыбрак торган кебек тоела. Теге вакыт алар күренәләр, яшәгәннәр каядыр, но бик әһәмиятләр уйнамаган кебек тоелалар шунда чыганакларга караган вакытта. Әмма мәсәлән 12нче гасырда татар даласы дигән төшенчәләр бар, Кытай чыганакларында әйтелә. Аннан соң сез ишетеп беләсез инде, Монгол империясе күтәрелә башлагач Шыңгыз хан заманында. Монголлар күрше кабиләләр белән каты сугышлар алып баралар, һәм шул сугышлар вакытында тагы татарлар пайда булалар. Һәм шундый хәтта ни бар, язмача сакланган мәгълүмат, имештер Шыңгыз хан әтисен татарлар үтергән булганнар, шуңа күрә ул татарларга бик үчле булган, һәм сугыш вакытында татарларны җиңгәннән соң теге арба көпчәгеннән озынрак бойлы булган бөтен ирләрне татарларны үтереп кушкан дигән шундый мәгълүмат бар. Ләкин иң сәере шунда, шушы бөтен татарларны кырып бетергәннән соң татарлар ничәптер юкка чыкпыйлар. Шыңгыз ханның 2 хатыны татарка булганында, исемнәр дә билгеле, аларның нәселләре дә калган. Аннан соң хәрбиләр арасында шулай ук әһәмиятле орыннар алып торган кешеләр арасында да татарлар күренәләр. Һәм аннан соң
Жоши улысында инде теге Алтын Орда ешканнан сонда татар кабиләсе, Алшын татар дигән татар кабиләсе күренә. Һәм соңгы вакытта менә төрле бәхәсләр булды бу темага, һәм теге белемле генә шәхесләр әйттеләр, бу ахырысы бер уйдырма гына, татарлар бетмәгән, монголлар көчәйгәннән соң, элек бик көчле булган татарларны басып китү өчен Кытай чиновниклары шундый операция ясаганнар, идеологик, татарның исемен югалтканнар шараклардан. Монголларны күтәрү өчен дигән сүзләр дә булды менә шундый. Мин уйлыйм, аның артында шулай кайбер дәреслек бар дип. Ләкин шуның өстенә тагы бер мәсьәлә исәпләргә кирәк. Аны бүген шулай гызрак әйттеләр. Кытайларда традицион бик узак дәврдә бөтен күчмәләрне татар дип атау гадәте булган. Ну, Кытайларда р хәрефе юк, та. Ну, бу туры килә римлардагы варвар дигән төшенчәгә шундыйда. Башкалар, безнекеләр түгел, татарлар. Һәм аннан соң билгеле, сез алда күрәсез, ул Кытайлар карашларында да, аннан соң соңрак вакытта да татарларның үзенә күрә бик зур көчле авырысы булган. Һәм менә Рашиддинның сез Җәмигъут Таварих дигән хезмәтеннән карасагыз, Рашиддин анда бик күп урында әйтә, татарлар бик халык булган. Алар әгәр дә бер-берсе белән сугышмасалар, бергә булсалар, дөньяда беркем дә аларга каршы тора алмасы. Һәм аннан соң бүтән халыклар да татар исемен кабул иттеләр, татарлар бик булу сәбәпле дигән шундый сүзләр бар. Ләкин бик аңлашылып бетми, нәрсә монда күз алдында тотыла шундыйда. Һәм менә шул мәсьәләгә Михаил тукталырга уйлыйм, ул бик әһәмиятле мәсьәлә. Аннан соң мин әйтермен, ул турда соңгы вакытта безнең бер китап та чыкты, без аны алып килдек, карарсыз. Әмма аның артында менә бер шундый әйбер ята. Менә бүген Фаяз әфәнде әйтте, 7 томлы татар тарихын язган вакытта, беләсез инде кем карый, беренче том борынгы төрки чорга багышланган, икенче томында Идел Булгарстаны тарихы. Һәм ул икенче томны эшләргә алындылар археологлар. Менә Фаяз Хуҗин анда җитәкче булды, әлегә сөйләгән икенче томның редакторы. Шул вакытта безнең иштә тарихчылар ишендә килеп чыкты. Ул вакытта мен Шедерман тарих институтында һәм Редкалия крадерем ул күп томлыкның килеп чыкты бәхәс. Монда болгарларны гына биргәнме, әмма башка төркиләрне дә биргәнме дигән. Һәм без бик тык бәхәсләшкәннән соң, башта Рафаэль Хакимов, институт директоры Фаяз Хуҗин белән бергә том багышланган булырга тиеш фақат болгарларга дип кенә барды. Әмма без Искандар Измайлов белән икебез бик каты көрәшеп, шунда кертек Кыпчаклар турында мәгълүматларны. Кыпчаклар һәм башка төркиләрдә мәгълүматлар бар иде, икенче томда дагы. Һәм аның артында шундыйда бик зур мәсьәләләр ята. Һәм ул мәсьәләләрне безнең элек эшләгән кайбер галимнәр безгә кадәр да аңлаганнар. Мәсәлән, Петербургта гомер буе эшләде Әмир Нәҗип дигән зур филолог татарларның. Аның чыккан хезмәтләре бар. Ул иде белгеч Алтын Урда вакытындагы язма чыганаклар буенча һәм аннан соң борынгы төрки шыр буенча язма чыганаклар буенча хезмәтләре бар. Мәсәлән, аның бик яхшы аналитик мәкаләсе бар Мәхмүд Кашгариның Диван лөгат китабы буенча, эше буенча. Бу билгеле тарихчы, филолог. Менә шул галимның бер урында кызык шундый пассажы бар. Ул әйтә, уже Алтын Урда чоры вакытларда сүз бара, Алтын Урда дәвре, һәм ул әйтә, монда ди монголлар килгән чук, татарлар яшәгәннәр далаларда. Без барыбыз да беләбез, далаларда монголлар килгән Кыпчаклар алып торганнар шундыйда. Ул әйтә, монголларга кадәрге татарлар булганнар. Менә хәзер безгә шул мәсьәләне карарга кирәк. Ул нәрсәне күз алдында тоткан? Ул бик белемле шәхес, уларны юкка әйтмәгән. Сез Мәрҗәнинең китабын алсагыз, Мустафа әл-Әхбар фи әхвали Казан булган. Анда да бер урында Мәрҗәнинең шундый сүзе бар. Татарларны монголлар белән бутарга ярамый, ул башка халык булган дигән сүз бар. Ләкин монда бит дөнья фәне дигән фән бар. Күп кенә галимнәр, дөнья дәрәҗәсендә эшләгән
атаклы тюркологлар, синологлар, Марка бар, Пелио деген бик зур галимнәр арасында шундый караш бар. Менә мен сезгә әйткән борынгы татарлар, 30 татар, 9 татар, бу Европа галимнәренең фикер буенча монгол телле булганнар. Төрки түгел. Һәм менә минем үземдә тикшереп караганым бар. Монда соңгы вакытта Монголиядан галимнәр килеп йөри башлады. Мин алардан сорадым. Алар икесе археолог иде. Берсе гыйльми секретарь тарих институтының эшенә сорадым. Менә Шыңгыз хан бәрдишкән татарлар кем булганнар? Төркиләрме? Юк. Алар монголлар булганнар. Карасагыз, Мәхмүд Кашгарины бөтен 11-нче гасырда теге Караханитлар дәүләтендә яшәгән. Аның бөтен тирәдә төркиләр булганнар. Мәхмүд Кашгари үзенең хезмәтендә 20 иң атаклы төрки кабиланың исемен атай, төрки кабиланың. Һәм шуның берсе татар кабиласы. Менә шундан соң сорау туа, бу Европа галимнәре Марка бар, Пелио яхшырак белгәнме, әллә шунда яшәгән һәм төрки телләрен бик яхшы белгән Мәхмүд Кашгариның мәгълүматына ышаныргамы? Дигән сорау туа шундый. Һәм бу бердән-бер андый мәгълүмат түгел, башка мәгълүматлар да бар. Татар кабилаларының төрки булулары турында. Әмма мен сезгә әйттем инде бәхәсле мәсьәлә. Һәм бәхәснең нигезендә шундыкта шагадакларның җитәрәк булмавы ята. Менә шул ук Мәхмүд Кашгариның хезмәтен алып карасагыз, ул ике төркем турында, берсе уйгырлар, икенчесе татарлар, мондай сүз әйтә. Алар икесе дә төрки телендә сөйләшәләр. Төрки телен яхшы беләләр, әмма ди аларның башка телләре дә бар. Үзара аралаша торган. Менә бу сәер бер конструкцияны беркем дә шишкән юк. Икенче тел ни тел булды микән? Дигән сорау туа. Минем мәсәләм үзенең бер гипотеза бар, мин әйтеп китә алам. Сез беләсез инде, төрки телләр арасында бар стандарт төрки телгә ошамаган телләр. Мәсәлән, чуваш теле, яисә якут теле. Беркем дә аңламый. Без аңлый алмыйбыз. Чуваш теле бит болгар тел белән тугандаш санала. Димәк, төркиләр арасында булган ниндидер бер борынгы төркем, болгарлар борынгы төркемнәрдән саналырга мөмкиннәр. Аларның төрки телләре башка төрле, телле булганнар. Алар. Мәсәлән, чувашларда бездә кыз дигән сүз, чувашларда хыр. Бөтенләй башка төрле яңгырый. Безнең монда бар топонимнар: Кара чишмә, Урым чишмә, Яу ширмә. Ул ширмә дигән сүз, чишмә дигән сүз. Теге урынына зана куйсагыз, яшына шул сүз килеп чыга. Булгар сүзләре. Менә шуңа күрә ул татарларның һәм уйгырларның бәлки борынгы телләре дә булган. Электән килгән башка типтәге төрки тел. Ләкин бу табышмакны бүген әле шешеп булмый, әмма иштәп торган яшел без улай берләрне. Менә хәзер шул мәсьәләдән без күчәргә тиешбез башка бер юнәлешкә. Ул турда бүген әле әйтелмәде. Сезгә бераз гына әйттеләр монда борынгы төрки ханлыклар турында. Йөгереп кенә әйттеләр булган Кыргыз каханлыгы, Уйгыр каханлыгы. Ләкин алардан башка бар бит әле тагы зур бер дәүләт. Иртыш бассейнда булган Кимак каханлыгы. 11-нче гасырда бик яхшы билгеле шаганаклар нигезендә һәм Кимакларның тарихи мәгълүматлары буенча алар күчмәдә булган, әмма 11 шәһәрләре билгеле. Кай вакытта 12дә әйтәләр. Шәһәрле халык булган. Менә шул Кимакларга безгә игътибар итәргә кирәк, чөнки андан кызык әйберләр килеп чыга караган вакытта. Менә 11-нче гасырда Кимаклар турында язган вакытта шундый Кимакларның санала 7 кабиләсе игътибар итегез. Санап китәм. Ими, Имак дигән Кимакның бер варианты. Баяндур, Кыпчак, Татар. Безгә бик таныш булган Алникас һәм Аджлят дигән кабиләләр дә бар. Кимак ханлыгы 11-нче гасыр. Һәм шуннан соң төрле легендалар да китерелә шаганакларда. Һәм шул легенданы анализ жасаганда күренә.
Кимак ханлыгының элитасы ханнар, башталары шат деп әйткәннәр, шатлар ул ханнарның кеше туганнары дигән сүз, ул титул. Кимак ханлыгының шатлары, ихтибар, татар кабиләсеннән булганнар. Нәрсәгән сүз бу? Әгәр дә без традицион терминны куллансак, дәүләт башында татар тора икән, бу татар дәүләте булып чыга. Кимак ханлыгы. Менә бу бик әһәмиятле бер нәтиҗә, һәм без ултырдан уйланырга тиешбез. Шулай игътибар итәргә кирәк бу ханлык эшендә булган уйгырларда. Һәм соңгы вакытта чыккан хезмәтләрдә шул ачылды. Уйгыр ханлыгы җимерелгәннән соң уйгырларның берлеше башка төркиләр белән китәләр төньякка, Иртыш елгасы бассейнына. Татарлар да шунда булганнар. Менә шундан килеп чыга бер кызык нәтиҗә. Шыңгыз хан соғышкан татарлар, алар Үзәк Азияда иштә утыручылар. Алар татарның бер өлеше генә. Икенче зур өлеше киткән көнбатышка һәм төньякка таба. Һәм шунда яңа дәүләткә Кимак ханлыгына нигез салганнар. Мен моны сезгә тәшвишләп әйтмәсәм, дөнья фәнендә бар шундый бер нәтиҗә. Менә монголлар килер алдыннан бөтен Евразия далларын алып торган кыпчаклар, чынлыкта чыкканнар кимаклар ишеннән. Алар кимакларның бер өлеше, бер төре кыпчаклар. Менә шуннан соң кызык бер килеп чыга инде. Моннан бер зур тикшерү үткәргә була. Менә мен аны тикшерү үткәрдем, сезгә күрсәтәм. Монда шундый китап чыктылар да минем. Бәясе кыйммәтрәк, но саталар атласагыз менә монда аның издателе утыра, минем янда монда кимак проблемасы каралган. Бераз китаплар күп түгел, но бераз бар. Хәзер нәрсә турында мин әйтергә уйлыйм, менә сезгә уйландыра торган нәрсәләр. Бу кимак ханлыгы ничек җимерелә? 10нчы гасырда Кытай янында кешегә башлый тагы монгол төркемнәре, но аларны әйтәләр киданнар дип. Төрки телдә аларның исемнәре Кытай я Кытай. Кытайның исеме шул киданнардан калган. Бу 10нчы гасырда кешегә башлаган киданнар төзиләр дәүләт, Ляо дәүләте бирделәр тарихта. Һәм алар бөтен төньяк Кытайны яулап алалар, хәзерге төньяк Кытайны, һәм шунда хөкем итә башлыйлар. Һәм алар күрше якларга һөҗүм итеп, бик күп төркиләрне тармар итәләр, я буйсындыралар. Менә шул дәврдә кимаклар китәләр тагы да көнбатышка. Һәм утырып калалар Каспий буйларында, Казакстан далларында. Һәм бусында игътибар итәргә кирәк, бик ныклап Җаек елгасы буйларына килеп җитәләр. Мен шул турыда бик кызык мәгълүмат таптым. Аны мен чыгара торган Туган җир журналында бастырдым. Безнең менә 17нче гасыр ахырында эшләнгән бер чыганак бар, дәфтәр Шыңгызнама дигән чыганак. Шунда Аксак Тимер вакытында bir legendar tarix бар. Бараш халкы турында. Бараш халкы хәзерге Алабга якларында шул якта күрсәтелә. Мизал якларында, Көнчыгыш Татарстанның хәзерге. Ул Бараш халкы турындагы легенда чынлыкта бер шәҗәрәдә дә бар. Шәҗәрәнең башында Бүләр хан дигән хан тора. Һәм аны гадәттә башкортлар, бәйлиләр, байлар кабиләсе белән башкорт галимнәре. Ләкин менә мин тикшереп карадым, кем булган ул Бараш. Тикшергәч шул ачылды. Бу исем алынган менә шушы Кимак кыпчаклар белән бәйле атаклы бер юлбашчыдан 11нче гасырда яшәгән, аның исеме булган Бука Барадыш. Бука Барадыш ул 7 башлы аждаһа дигән сүз. Бу титул чынлыкта. Һәм нәрсә күренә шуннан соң? Кыпчакларның берлеше Ык елгасы бассейнына инде 11нче гасырда килеп җиткәннәр. Һәм алар шушы Кимак ханлыгы белән бәйле булганнар. Бу конкрет әйткән вакытта Бука Барадыш дип әйтәләр аны, аның кабиләсенең исеме Ябагу. Менә Мәхмүд Кашгарины ачып карасагыз, Мәхмүд Кашгари Ябагу, татар,
Қыпшақ тілләрінің ортақлығы турында қойылғанда язған. Яғни бұл түркі тілі түркімдер. Һәм инде 11 ғасырға келіп жеткендер біздің яқларға. Ең қызығы шунда 12 ғасырда рус елязмаларында мәгълүматлар бар. Мәсәлән, 1184 жыл руслар келелер Болгарға һөҗүм итеп, һәм шунда һөҗүм вакытында күрәләр бер төркем хәрбиләрне. Башта шүрләп калалар, болгарлар бу безгә каршы сугышырга киләләр дип уйлыйлар. Рус гаскәрләре якынайгач сөйләшүләргә керәләр, һәм сөйләшү нәтиҗәсендә нәрсә билгеле була. Икән бу ике болгар князья үзара сугышалар, һәм ярдәмгә чакырганнар Ямәк кимаклар гаскәрен. Шуннан соң руслар булар белән берләшәләр. Походка бер якка барырга сөйләшәләр. Бер эшләр инде теге үзәк болгар белән сугышырга. Һәм менә күренә, бу Ямәкләр бер дә бик еракта булмаганнар Болгар дәүләтеннән. Менә тикшереп карагач билгеле булды, бу төркемнең баш каласы хәзерге Оренбург шәһәрендә, Актүбә шәһәрендә булган. Петр Рыжков әле 18 гасырда ул шәһәрнең калдыкларын күргән. Һәм анда кабер ташлары да булган. Кабер ташлары мөселман дин кулланып язылган. Аның сәбәпләре бар. Чөнки менә бу кимаклар инде 1043 елны ук исламны кабул иткәннәр. Шактый ерте. Болгарлардан соң икенче булып исламны кабул иткәннәр. Төркия дөньяда бик ерте кабул иткән ислам. Һәм монда шушыннан тыш тагы бер әһәмиятле нәрсәгә игътибар итәргә кирәк була. Менә бу кимаклар, аларны фәнни телдә әйтәләр көнчыгыш кыпчаклары дип. Бик дөрес термин түгел, чөнки кыпчак теге половцы күбрәк менә Иделнең уң ягындагы төркемнәр чынлыкта. Хәлбуки алар кимаклар эченнән бүленеп чыксалар да, алар арасында бераз аермалыклар бар. Менә шушы мин сезгә әйткән кимак төркемнәре Каспий буйларына, Арал буйларына күчкәч, анда ул вакытта көньяктарак угызлар яшәгәннәр. Хәзерге төркмәннәрнең, азәрбайҗаннарның һәм төрекләрнең бабалары. Кыпчаклар төньяктарак далада калганнар. Угызлар бер дәвергә көньякка күчеп китеп, шунда үзәкләре Хорезмда булып дәүләт төзегәннәр. Бу дәүләтнең исеме атала фәнни телдә Хорезм шаһлар дәүләте дип. Аларның атаклы юлбашчылары билгеле, Санжар мәсәлән, бик әһәмиятле фигура. Бу Хорезм шаһлар дәүләте бик зур булып, алар Иранны яулап алганнар, иранлыларны, аннан соң Һиндстанның берләшкән зур дәүләт булган. Һәм менә монголлар һөҗүмгә күчкәч Урта Азияга иң беренче шулар белән берләшәләр, Хорезм шаһлар дәүләте белән. Мәскәүдә инде беренче монда хөкем итүче элита угызлар төркеменнән булган. Әмма тарихи мәгълүматлар күрсәтә шуны. Монголлар килер алдыннан якынча 3 буын хөкемдарлар, Хорезм шаһлар чынлыкта төньяктан даладан чыккан Кыпчак нәселеннән булган шәхесләр булганнар. Монголлар тарихны өйрәнгән кешеләр барысы да белә. Монголларга каршылык күрсәткән Хорезм шаһлар Мөхәммәд Хорезм шаһ, аның уллары, алар барысы да шушы кимаклар арасыннан, Кыпчаклар арасыннан чыккан шәхесләр булганнар. Һәм Хорезм шаһларының 12 гасырда, 13 гасыр башында бөтен гвардиясы торган шушы кимаклардан Кангылы дигән төркем, Уран, Баявут исемнәр аталар шушы кимак төркемнәренең. Хорезм шаһларының хатыннары, бөтен туганнары, армиясы шулар арасыннан чыккан. Һәм бик кызык нәрсә килеп чыга бит. Шунда уйлап карасаң ахырына кадәр. Монда бит татар төркемнәре булганнар. Һәм буларны татар белән бәйләп карарга мөмкин. Һәм еш кына шаһларда күренә шундый сүзләрдә. Шушыларның ханнары татар дигән сүзләр килеп чыга. Ул төрле чыганакларда татар дигән исем бар.
Мен сізге айта башлаган Әмир Нәҗипнең элекке татарлар дигән әйберсе шушылар белән бәйле чынлыкта. Чөнки Кыпчакларның бердеше, бигрәк Көнча Кыпчакларның татарлардан торган этник элементларны өчен алган. Ул чынлыкта шушы кебаклар гына бәйле түгел, Алтай якларында булган кайбер төркемнәргә дә бәйле. Мәсәлән, тагы бер мисал китерәм сезгә. Теге Монгол империясе күтәрелә башлагач, монголлар татарлардан башка төркемнәр белән сугышалар. Шулар арасында булган мәсәлән Найманнар, бик билгеле төркем. Монголлар каты сугышлар алып баралар. Һәм Найманнарның ханы Кушлук хан котылып кала, монголлардан салмыйлар, ул кача. Һәм ул китә көнбатышка. Шунда менә мен сезгә әйткән Кидайнарның баш каласын алып, башта кияү булып урнашканда, аннан соң баш каласын алып, шунда үзе ханлыкка утыра. Әгәр дә сез шушы Найманнар турында шигырьләрне укысагыз, иң кызыклы мәгълүмат сакланган Джуджаниның Табакат Насири дигән хезмәтендә. Джуджани шушы тирәләрдә бик еракта яшәмәгән, Төньяк Һиндстанда. Һәм Табакат Насиридә әйтелгән булай дип. Найманнар, алар татарлар. Кушлы хан әйтелгән, татар ханы дип. Менә без хәзер күрә башлыйбыз. Бар икән Монголияның үзендә яшәгән татарлар, Алтайда булган Найманнарның биләмәсе Алтайда булган, Алтайдагы татарлар, һәм аннан соң килеп чыга Кибаклар ишендәге татарлар, зур бер төркем килеп чыга монда. Һәм бу мәсьәләнең тагы да бер бик кызыклы ягы шуннан гыйбарәт. Салам. Шуннан гыйбарәт. Барыгызга да билгеле инде бу турда сүз булды. Теге Калкияндагы сугыш, Сөбедей Баһадурындан да шунда ул теге Кавказ аркылы чыгып шунда килә. Ләкин бик аз гына шәхес белә, моны нәрсә? Сөбедей Баһадур Кыпчакларны теге полцларны тармар иткәннән соң, болгарлар белән сугышканнан соң, кайта кире Монголияга һәм 1224 елны Шыңгыз ханга яза докладная записка. Анда ул тәкъдим итә Төркияләрдән торган бер армия төзәргә, меңлекләрдән. Карый башласаң, ул армияда тиеш булган Кыпчаклар, Кимаклардан, аннан соң Найманнарны кертергә тәкъдим итә, һәм тәкъдим итә кайбер безгә билгеле булган, мәсәлән, Миркит дигән төркемне алырга. Ул турда бераз әйтермен. Бер 5000 армия, шунда ныгытып өйрәнсәң, бу булып чыга татарлар армиясы. Татарлардан торган армия. Һәм ахырысы шушындай армия төзелә, һәм бу армия соңыннан сугышта катнаша. Монголларның яулап алу сугышларында, һәм иң кызыгы, соңыннан ул армия эләгә Берке хан кулына. Беләсез инде, Берке хан ул Урта Азияда башта яши, һәм иң беренче булып шыңгызлар арасыннан ислам динен кабул итә. Шундый гипотеза барлыкка килергә мөмкин. Берке хан соңыннан Урта Азиядан күчә Идел буена, Алтын Орда ханы булгач. Һәм алып киткән булырга мөмкин үзе белән шушы армия кешеләрен һәм башка татарларны да. Siz әйттегез, бу армия 5000 кеше генә була. Әйе, ул тысячлар, 5000 тора торган була. Безгә булган мәгълүмат. Әйе. Бу кичке армия түгел чынлыкта. Монда хәзер менә киңрәк бер карашка килсәк, без нәрсә күрәбез? Гадәттә без Монгол империясының битендә монголлар төзегәннәр, һәм бу исеменә күрә бөтен дөнья тарихында ул атала Монгол империясе дип, Монгольский империя дип язалар. Яисә аның исеме бар монгол телендә Екі монгол улус, Бөек монгол улусы дигән сүз. Әмма ни өчендер күршеләр, мәсәлән, Кытайлылар, я атылар бу империяны татарлар дип, империя халкын, яисә ким дигәндә икесен атылар.
Мәнді монгол татарлар. Мен ойлаймын, бұл бірдей оққа түгел. Монгол империясының ішінде болған түркилер көпшілігі бәйлі татарлар біледі. Хамында татарлар ең башта әхемиятлі рөл ойнағандар. Һәм біз Европаларға иеріп, шындықта ялғыш қараша тұрабыз. Бұл бейік монгол империясы монголлар дәулеті болған екен деп. Бұл ялғыш қараш. Белгілі бұл қарашыны монголлар бекер аталар. Біздің қалығанда, біздің Шыңғыс хандар, түзегенлер шынды бейік дәулет түркилерді қоясың ішіндегі. Һәм бірінші татарларны. Татарлар бек әхметлер ойнағандар, һәм олар көп болғандарында. Шуңа көре міне тағы бір әхметлі фактын айтам сізге, шулай сізге ойлау үшін. Сіз бәлкі ешіткеніңіз бардыр. Алтын Ордада сақланған бір шығанақ бар, атала Кодекс Куманикус. Бұл шындықта словарь, лұғат. Һәм аны түзегенлер Европалыларға жерлі халық білән, Алтын Орда халқы білән аралашу үшін. Мұны қадетті язалар, ғалимдар қыпшақ тілі. Ол екі тілі перевод қыпшақ тілі деп язалар. Словарның ішінде кіріп қарасаң, шушы лұғатының тілін атағандар, аны түзушілер татар тілі деп. Татар тілі. Бек қызық нәрсе келіп шыға шындықта. Алтын Орданың халқын көз алдына кетіреміз. Мұнда қыпшақлар шындықта көпшілігін тәшкіл еткендер. Ләкин қыпшақлар ішінде бек көп болған мұнашы татар деген түркімдер. Сіз аны күншағыштаған әзілемәгіз, татарлар болғандар қыпшақлардың күн батыштығы половцыды белгілі болған түркімдер ішінде де. Мәселен, Ибн Халдун деген ғарап тарихшысы, ол 15-ші ғасыр башында яшаған. Ол бір жерде айты, Таксаба, ол татарлар, татар қабилесі де. Бұл Таксаба бек белгілі, ол монголар келген жоқ, Таксовиши деп әтілген түркім еске алына. Һәм шұлды әйбірді біз көреміз башқа түрк есімлерден де. Мәселен, монголлар Кавказда, руслар бә соғышқандан Кавказға келелер, һәм Кавказда соғышқан уақытта еске алуларында зор бір қыпшақлардың түркімен, аның есімі сақланған шырақларда атала Бекрут қыпшақлардың түркімі. Ләкин бұл шындықта бізге белгілі болған меркитлар. Аның тағы бір есім бар, бізге аңлашылған Буркут, Беркутлар. Буркутлар шындықта Алтай бойында яшаған татар қабилесі, кемакларының бірліші. Алтайда әлі меркитлар хаманда бар. Біраз түркетлерді М харif алмашылған екен бірінші позицияда болған уақытта. Шолық түркімдер демек, монгол тілдерді дракон, елан, змия. Әмі түркетлерді шолық атаманы берелер Уран деген түсінше, Уран. Уралып міну тәге еланның ең алынған Уран. Әміне мен сізге айткен Хорезмшахларының өзінің қабилесін ешқана шараларда берелер ураницы, уранлылар деп. Әміне бұл соңғы Хорезмшах, Мұхаммед Хорезмшахтың қатыны Теркен хатын. Шулар арасынан шыққан деген мағлұматлар да бар. Һәм Хорезмшахлардың ғаскарында уранлылар бек көп болғандар. Әбар шондай шығанықлар, шошы уранлыларының ханнары, даладағыларын атағандар татар кішілері дейді. Демек келіп шығамында бір бек тағы бір яңа сюжет. Мен сізге әзірек мәселені жерлеу үшін айтам, ол рус елyazmalarında монголар келгенше, бұларны ертелер Кайпечи деп. Кайпечи түркімі. Кайпечи. Мұнда қой деген сөз ол қабила есімі, Пеше, ол шошы қабиланың туғаны деген сөз. Туғандық термini. Ол әлі қазірде біздің Нұқыра татарларында ондай термин қолданыла. Беше деп атайлар өздерінің туғандарыны. Беше деген сөз бізде де бар, беше. Ол тегі қыз жағынан туғандық маңа татырған термин. Шоға көремді Кайпеш деген сөз бар. Һәм олар реал түркім болғандар. Міне Ирақ барасыяқ, біздің екі бар ауыл Қойбыш. Нәқ шол Қой деген қабиланың есімі мұнда сақланып қалған. Шоға көре ол бір қойда әлі қойда хауаға шыққан түркімдер түгел, олар татар ішіне сіңгендер сыңынны, біздің іштегі түркімдер.
Шуннан соң килеп чыга бит инде хәзер без киләбез глобаль нәтиҗәгә. Гадәттә Европа фәнендә һәм Россиядә таралган шундый бер караш бар. Татар дигән исемне монголларга Кытайлар такканнар дигән. Теге Монгол империясында Кытай чиновниклары әһәмиятле роль уйнаганнар һәм алар бөтен күчмәләрне яратканнар татар дип атарга, шуңа күрә монголларны да татар дип әйткәннәр, шуннан калган татар исеме дигән караш бар шундай. Ләкин шундыкта мин инкар итмим, Кытай чиновникларының роле булган. Чөнки алар монголларны да кара татар дип әйткәннәр, шундый да. Әмма аннан башка татар исеме белән йөртү шушы Монгол империясындагы һәм Алтын Орда халыкны ул бәйләнгән шушы татар төркеменең катнашуында да этногенезда бу халыкны. Бит безнең шундый тарихи чанаклар бар. Әле Үзбәк хан вакытында да Алтын Ордада Үзбәк хан үзе һәм аның сараенда шыңгызлар монгол телендә сөйләшкәннәр. Димәк, алар чынлап та монгол телле килеш яшәгәннәр 14нче гасырның 40-ларына кадәр. Әмма алардан башка телдәге табылды. Ва шушы татарлар һәм алар белән бәйле бик күп санлы башка кабиләләр. Менә Алтын Орданың кабилә составларын тикшерә башласаң, якынча минем хезмәт барында якынча таптым 50-гә якын кабиләне. Шуларның 32-сен чараклар буенча 37-сен дип атарга була. Без төгәл урындарын билгеләй алабыз, кайда яшәгәннәр булар. Шулар арасында бар Алшын кабиләсе дә, Алшын. Алшын кабиләсе кемнәр ул? Ул монголлар Шыңгыз хан заманында монголлар сугышкан татар кабиләсе. Бу Алшыннарның тукымнары хәзердә исән. Мәсәлән, Казакъстандагы анда бар барыгыз бар Актүбәшәр, Актюбинск. Шунда яшәгән казаклар чынлыкта шул кабиләнең кешеләре. Минем бик кызык вакыйга да булды. Анда бер вакытны без Сабантуй үткәргә баргач, безгә беркеттеләр 2 гаи начальнигын. Әйбәт казаклар безне сыйладылар, йөрттеләр. Шуннан соң мин сорадым, ә сез нидә рудан? Без шын казак руыннан, Алшын татарлар. Без. Бетамичкенсез казак кабиләсе була. Исемегездә күренеп тора. Юк, без аның татар эшләй әйтмибез, без Алшын дип кенә әйтәбез. Алшын дип әйтү, теге Монголия ягындагы татарлар өчен хас булган, аларның кыскартылган варианты Алшын. Ул бик аңгы бер төркем. Менә шушылай теге төрле төрки татар эченнән чыккан кабиләләр, соңыннан төрле халыклар эченә сеңгәннәр, ләкин аларның эзләре һаман да бар. Менә минем каршыда утырган китапны чыгарган Рәис Яушев, басып күрен әле, карасын сыйган халык. Рәис Яушев Казан ханлыгы вакытында билгеле булган Яушевлар нәселеннән, Яушбек 16-нчы гасырда яшәгән һәм Казанны алган вакытта исән булган кеше. Ул менә шушы ул булып чыкты Арчак рәҗләре нәселеннән һәм аларга туры игътибар. Алар Албыр кабиләсеннән. Албырлар шушы менә татарлар белән бәйле кимакларның берлеше. Шул Албырлардан булган, буларга каршы сугышкан Идел түбән агымындагы Башман Султан. Аның үлеме билгеле һәм аның турында Кытай чаракларында мәгълүматлар бар. Алар шунда бик каты сугышканнар монголлар белән, сагына монголларны җиңгәннәр билгеле. Ләкин алар исән калып, сагыннан барып кирип киткәннәр татар иченә. Димәк, менә мин сөйләгән әйберләр алар теге ниндер гипотеза гына түгел, татарның ичендәге вакыйгалар белән бәйле. Шуңа күрә менә мин сезгә күрсәткән китапны язган вакытта мин анда шушы бер нәселнең тарихын яздым. Әмма шуннан күренә, ничек иттереп систематик рәвештә без әкренләп төрле төркемнән формалашканбыз, но аның бер ядрәсе бар. Һәм ул ядрә кызганычка каршы болгар гына түгел. Менә безнең болгарчылар белән төп каршылык шунда да. Алар тарайтып карарга тырышалар.
Болгар тирәсендә генә. Безнең шунлыкта этногенез бик зур пространствода барган, һәм анда төрле төрки төркемнәр катнашканнар. Мин әле сезгә әйтмәдем, анда башка төркемнәр дә бар. Менә хәзер игътибар итегез, бесе санап кына китәм. Ва тарих шараклар буенча 17нче гасырда, 18нче гасыр башында безнең Ик елгасы буенда язылган шигаракта башкорт дип. Ул шунлыкта Нугай урдасының калдыклары. Алабуга ягында байлар кабиләсе утыра, Минзәлә ягында байлар. Байлар бар кимәкләр эчендә, Баяут дип атала. Аннан соң алардан көньяктарак әзрәк анда бар Гәрәй кабиләсе. Гәрәйләр шулай ук яшәгәннәр Алтайда. Хәтта христиан динендә булганнар, кирилликлар, знаменитый. Но Гәрәйләр туган булганнар Кангылы кабиләсе белән, ягъни кимәкләрнең берләшүен тугандаш булганнар. Һәм шунда әзрәк кенә китсәгез, шунда тагы табасыз Уран кабиләсендә. Алар бүгенге ни тирәсендә, Бирск тирәсендә яшәүчеләр шул Уран кабиләсе вәкилләре бар. Димәк, алар бу теге монголлар килгәнче яшәгән кимәкләр, ягъни икенче кыпчаклар бер кайда китмәгән, шушында калганнар һәм шунда безнең эшкә сеңгәннәр. Менә ул көнбатыш башкортлар биртелгән төркемнәр барысы да татар телендә шуңа күрә сөйләшә. Анда башкорт теле юк. Чөнки алар борынгы татар кабиләләренең төрле кисәкләре. Теге официаль рәвештә язылганнар да башкорт дип кирип киткәннәр башкорт эченә, ләкин татар телендә туктамаганнар. Ва хәзер безгә бит инде килергә кирәк ахыргарак бер нигә теге фикергә. Мин булай дип уйлыйм, ул татарның формалашуы чынлап та бик зур дәверне ала. Һәм анда гун шырындан башлана ул чынлыкта. Менә мин сезгә әйткән Шыңгыз хан сугышкан татар төркемнәре берничәсе гуннар içinde de bulgan. Аны Кытай шаракларында негизинде испаттап була. Минем китап турыда бар. Шуңа гуннар заманында башлана, һәм аннан соң төрки каханлыкларда, аннан соң менә шушы Кимак каханлыгында, Хорезм шәһәр дәүләтендә бөтен җирдәге булган төркиләр бу эшләрдә катнашалар. Шуңа күрә менә Булгар теориясенең теге начар ягы нәрсәдә? Булгар теориясе безне шушы Татарстан тирәсендә генә бикли. Шуннан бер кая чыгып булмый. Biz ул вакытта куябыз Кырым татарларын, Сибир татарларын, Астрхан татарларын берсе дә сыймый моның бу кысага. Алар чөнки алар анда булгарлар юк тирәдә. Шуңа күрә әйтәм, Булгар теориясе шикләнгән һәм аны карарга кирәк. Менә бу төрки татар теориясе нигезендә киң яссылыкта. Ул безнең бөтен Төньяк Евразия татарларының этногенезы булган территория. Шуңа күрә ул безнең ватаныбыз дип дигән әйбер, ул бик киң кысада карала торган әйбер. Менә мин монда Фаяз белән башка мәсьәләгә килешмәсәм дә, бер мәсьәләгә килешә алам. Россиянең күбелеше татар җирләре. Җирләр үзебезнең шунда яшәгән бабаларның каннары һәм тирәләре тамган җир. Шуңа күрә без бу җирдә бер килмешәктә түгел, һәм теге Алтайда гына чыккан халыкта түгел, чөнки без Алтайда да булганбыз, Сибирдә дә булган безнең халык, һәм Идел буйларында да яшәгәнбез без. Һәм аннан соң Кавказда да булганбыз, теге Дудай янына барып җиткән безнең бабалар. Чөнки ул көчмәләрнең тормыш шулай оештырылган булган. Мин уйлыйм, татар тарихы турында сөйләшкән вакытта аны теге бик нечкәләп карарга була төрле якларын, теге тарихи конкрет даталар белән дә дәүләтләр яшәгән вакытта аңларга кирәк. Безнең этник нигез шушы бөтен территорияда, географик яктан. Һәм аны безнең атаклы тарихчыларыбыз, мәсәлән, беренче булган Мәрҗани, аннан соң булган Мурат Рәмзи. Мурат Рәмзинең китабын хәзер рус телендә чыгардылар Бөрлешмә Башкортстанда, аны карый аласыз. Менә шул алар бу әйберне аңлаганнар, шул турда язганнар. Безгә дә шул юнәлештә дип уйлыйм. Рәхмәт, шуңа тәгәрлим. Сораулар булса җавап бирермен. Ярый. Схемаларды көрсек, бізде жойдарақ бөлгелер онларға. Бұлай оңатқан уақытта информация, мәлімет бек көп екен бізден көрсек, схемалар болса, яки карталар болса.
Булар систематик рәвештә эшләнгәннәр, әмма менә 7 томлы татар тарихында бай берләр кремичә калды. Анда бер өлеше керде, әмма без соңыннан моның глобалрак рәвештә без соңыннан эшләдек. Әмма бар. Менә шундый китап чыкты, Казанда чыкты ул. История культуры татар Западной Сибири дигән. 15-нче елда чыкты. Ул тарих институтының сайтында бар ул китап, интернетта. Шунда кирип карый аласыз. Анда менә систематик рәвештә бирелгән шу шигырьләр. Моннан икенче менә бу мен сезгә әйткән китапта инде. Аны Рәис әфәнде вәгъдә итә, бер кара вакыттан соң сайтка куярга әле хәзер түгел. Тагы бармы сораулар? Рәхмәт. Қазақстан белгечләре әйтмиләр, ул безнең төркемләр дип. Шуларны сез киләсезме? Бу казаклар белән без әлегә шөгыльләнәбез Алтын Урданы бүлү мәсьәләсе буенча. Алар да безнең мирастылар, безнең дәүләт. Булай без якынча казаклар белән килештек. Алтын Урда битендә монда әйттеләр, аның көнбатыш өлеше булган Ак Урда, Күк Урда көнчыгыш өлеше. Biz Qazaxlarga Көк Урда бирә алабыз. Ну, бу yani biz татарның практикасын үзебездә гомер буе ташып, әле Казанга Алтын Урданы бүләк кылдырса нәрсә булмас. Ул безнең дәүләт. Ну, әле белә бу Кыпчаклар мәсьәләсендә Казаклар шулай нык эшлиләр. Мин уйлыйм, Кимак мәсьәләсе буенча шулай килеп чыгачаклар дип иртәмесеңме? Әмма монда шулай безгә уртак фикергә килергә без тиеш булачакбыз. Әгәр дә Кимаклар арасында хан нәселе татар булган икән, татарлар анда булган икән, ул бары безнекедә булып чыга. Казаклар арасында андый кабиләләр бар икән, рәхим итегез, сез дә катнаша аласыз, чөнки кайбер дәүләтләр уртак дәүләт булганнар. Бу без казаклар белән сугышырга җыймыйбыз. Ярыймы? Ярый. Мин дөрес аңладым, карагыз, теге әле Скиф ун вакытларыннан башлап да һәм бүгенге вакытка хәтле бу бетер без хәзер әйтелгән менә халыклар, нагайлар, найманнар, күпсез кумаклар да, башкалар һәм татарлар, һәм болгарлар, һәм кыпчаклар, һәм башкалар бөтенесе шул төрки дөньядан чыккан. Алтай группасы. Biz bir гаиләдән чыктык. Дөрес мин алладымы, юкмы? Дөрес. Аны просто без хәзер теге ваграк, более детализированно карыйбыз. Чынлап ул бер гаилә. Что казаклар, что кыргызлар, что менә без, что чувашлар. Дөрес аңлыймы, юкмы? Дөрес әйткәндә без барбыз да, адәм белән Хавадан туганбыз бит инде. Ул яктан безнең бик борынгы бердәмлек тә бар. Бу эш монда нәрсәдә? Ул Алтай группасы булды. Төркиләрнең бар үзенең этногенез үткән борынгы бик борында заман этногенез үткән территориясе. Һәм ул чынлап та менә бу Үзәк Азия һәм Сибир яклары белән бәйле. Менә игътибар итегез, бит хәзер яза башладылар, һәм электә безнекеләр язгаладылар. Хәтта индеецлар телендә төрки сүзләр һәм аңарышкан сүзләр шактый гына. Һәм минем башка Россия яшкәнем бар, индеецларның мәдәниятендә, традицион культураларында шулай ук төрки элементлар бар. Бит без беләбез, индеецлар алар 20 мең ел элек күчкәннәр, берне аркылында, кайберләре 10-12 мең ел элек күчкәннәр, соңра күчүчеләр. Димәк, шул вакытта инде төркиләр булганнар. Һәм алар каядыр, бит билгеле индеецлар чыкканнар Сибир аркылы, димәк, ул Сибир тирәсендә булган төркиләрнең яшәгән урыннары башта. Әмма мин әйтмәсәм, барысы да шунда ятканнар дип. Мин сезгә менә әйттем бит, шумерлар турында. Шумерларда Тәңре дигән Алла бар. Димәк, алар каяндыр Азиядан чыккан булсалар да, ул шундый гипотеза бар. Алар арасында инде я төркиләргә якын яшәгән, инде төркемнәр булган. Димәк, төркиләр ул вакытта инде каядыр тарала башлаганнар, башка якларга да. Дип уйларга мөмкин. Аннан соң менә шуңа әйтеп бирергә кирәк. Бит борынгы төркемнәр бар. Менә сез әгәр дә алып карасагыз, Мәхмүд Кашгарине уланда 20 иң зур теге төрки кабиләсен саный. Татар бар анда. Димәк, ул аерым бер берәмлек булган. Мин әйтмим, бөтен төркемнәр дә, бөтен кабилә татар булганнар дип әйтмим мин. Әмма татарлар көчле һәм зур халык булганнар. Ләкин аларда башка бит аталар, кыргызлар бар, аерым аталар. Аннан соң Алтайда кайбер төркиләрнең аерым исемнәре бар. Чөнки алар башка этногенез ел үткәннәр.
Шуңа күрә һәрберсенең үзенең тарихы бар, аны теге барысында бер җирдән чыккан дип карап булмый. Ләкин шуңа игътибар итәргә кирәк. Менә мин белгечлегем буенча демограф һәм миңа бик күп шөгыльләнә туры килде халыкны исәпкә алу мәсьәләләре буенча. Менә 19 гасырда да Алтайда яшәгән күп кенә төркемнәрне атаганнар татар дип. Руслар шулай атаганнар. Мәсәлән, сезгә биргән Хакас. Сен гади Хакастан сорасаң, син кем дип? Мин татар кеше дип әйтә ул. Шуны төркемнәр бар Алтайлар арасында да. Бүген бездә Алтай дигән халык бар. Аларда Алтайларның төн ягындагы яшәгән төркемнәр үзен татар дип саныйлар. Хәзер шуннан соң китәбез Кавказга. 19 гасырның ахырына кадәр Балкарларны, Карачайларны атаганнар горский татар дип. Үзләре шулай санаганнар. Азербайҗан татар дигәннәр. Мин уйлап карадым да шуны фикергә килдем. Бу татар дигән атама юкка гына әйтелмәгән, чөнки анда кыпчаклар яшәгәннәр. Һәм аларның эшләренә кергәннәр. Менә миңа бер вакытны очрашырга туры килде ике Азербайҗан галим белән. Алар иде белгечләр грузин чыганаклары буенча. Һәм алардан сорадым. Теге тарихта билгеле Тамара патша булган вакытта грузиннарның анда 40 мең кыпчак грузиннар ягында сугышып йөри. Мин сорадым, алар киткәннәр моннан, шул чыганак галимнәрдән. Юк, китмәгәннәр. Мен әйтәм, коясың, грузиннар арасында төркиләр юк, ничек булмасын ди. Әле күптән түгел генә Грузияда бар иде 750 мең Азербайҗан. Хәзер 350 меңгә калдылар, саннары кимеде. Менә шул инде ул шул Азербайҗан дип аталган төркем, бу шу кыпчакларның потомоклары. Алар да кушылганнар җирле угызлар белән, телләр үзгәргән бераз. Әмма бар аларда татар теленә якынлык бар. Ул менә көньяк Азербайҗаннарда юк, Иранда яшәгән, буларда бар. Шуңа күрә аларны татар дип атап йөрткәннәр, һәм аның мәгънәсе дә бар. Тарихи яктан. Әле ул татар мәсьәләсендә безнең эшләр бар, чөнки мәсәлән сез беләсез инде Иранда булган Шингизитлар төзегән дәүләт Хулагулар дәүләте. Хулагулар дәүләтеннән калган төркемнәр арасында әле хәзер дә әйтәләр, татар дип әйткән төркемнәр бар. Үзләрен татар дип әйтәләр. Бездә анда барып аларны тикшергән юк. Безгә алар күренә гомуми Азербайҗан, Төркия булып күренәләр. Анда кайберләрнең исемнәре дә башка, әмма дәүләт кушкан исемнәр бар. Үзләренең атамалары татар. Бу безнең бөек борынгы татарларның кисәкләре чынлыкта. Шуңа күрә татар милләте һәм халкы шактый киң булып чыга. Монда гына сый бетмибез. Бусы алга таба эшләр. Хәзер кафанлыгының татар этносына өлеше бармы? Беренче һәм болгар белән балкарлар ул Кавказда яшәгән болгарларның бер өлеше булса. Соңгы мәсьәлә буенча мөмкин дип уйлыйм мин. Һәм шундый фикерләр фәндә әйтелә, балкарлар булгарларның бер өлеше дип. Чөнки теге Кара диңгез буендагы болгарлар таралган вакытта аның бер өлеше шул тирәдә кала. Дон буйларында калалар, аларның исемнәре дә барында атап йөртелгән. Мин уйлыйм, алар чыганнан шул тауларга китеп шунда сиңгәннәр, шунда калганнар. Анда бит чыганнан бик каты диләр була, сугышлар була, капчаклар бәреп керәләр монда. Башка төркиләр күренәләр. Алар киткән булырга мөмкиннәр балкарлар. Һәр хәлдә тел якынлыгы безнең белән алар бит шактый иркен без аралашалабыз. Димәк, алар безнең белән бергә үткәннәр булып чыгалар. Инде теге Хазар мәсьәләсе буенча барыгыз да беләсез, болгарлар Хазарларга буйсыналар. Һәм кайбер мәгълүматлар буенча болгар һәм Хазар телләре бер теге тугандаш булганнар. Аннан соң менә шулай бик кызыклы әйбер. Славяннар теге Святослав вакытында Хазар каханлыгын җимергәч, бик катулар ясап, нәкъ шул вакытта кинәттән Идел Булгарстанда шәһәрләр үсеп китә. Аңар шанда көчле зур шәһәрләр булмый, шәһәр культурасы шәшәк ата башлый Идел Булгарстанда. Мин айрым сөйләшкәнем бар, ул темага буенча археологларга шундый гипотеза бар. Хазарларның берлеше монда күчеп киткәннәр һәм безнең эшкә сеңгәннәр дигән. Тугандаш халык булгач мөмкин нәрсә дип саныйм мин. Мәдәният берүк, теге археологик культура шундый ук. Хазарларның бездәге культура ул. Кипшак у нәрсә ул миндә булган кипшак. Менә ике термин бар. Әйтик, 12нче гасырда
Казакстан якларына карата кулланган дәшти татар дигән төшенчә дә бар. Ул дала дигән сүз. Бусы татар дәүләте, дәшти Кыпчак далалары. Мен сезгә әйттем бит, Кыпчак дигән атама ул кимакларның берлешенең атамасы. Ну, катлаулы мәсәлән, барысын сөйләп торып булмый монда. Шуңа күрә шушы Кыпчаклар утырганнан соң бу далаларга күршеләр һәм теге руслар да буларны теге Кыпчак бар бит инде Половецкое поле. Кыпчак даласы дип атаганнар дагы шул терминның ни ул? Төрки һәм гарәп телләрендә әйтелгән сүзләре. Ул термин шактый озак дәвам итә, хәтта Кырым ханлыгында дәшти Кыпчак дигән сүзләр бар документларда. Кырым ханлыгының титулына да кергән. Мен Кыпчаклар хөкемдары да дигән сүз бар анда. Дәшти Кыпчакта яшәгән халыкның хөкемдары мен дигән сүз бар кырым татарларның титулларында. Хәзерге вакытта менә Пугачев турында икенче төрле теориялар туалар. Һәм ул Пугачев сагындан сөйләшеп утырды. Бу зур тема. Әле Дамир абыйыбыз безнең була. Әйе, рәхмәт. Сорауларны алдан әзерләрсез. Рәхмәт.